Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Yol итү урыннарында шүплекләр, шәһәр буенча начар ис, яр буенда төзелешләр. Борчыган сорауларны шәһәрдәшләр экологларга бирде. Бүген герой шагыйрь Муса Җәлилнең туган көне. Аның һәйкәле янында зур митинг узды. Бу хакта Римма Әхмәтова. Салават Кубогы Россия чемпионатына әйләнде. Узышларны карарга яратучы шәһәрдәшләрне нәрсә көтә? Yol итү урыннарында шүпчар, яр буйларында төзелеш, шәһәр буенча начар ис, шәһәрдәшләрне бу һәм башка сораулар борчый. Бүген экология идарәсендә халыкны кабул иттеләр. Белгечләр сорауларга җавап бирде, проблемаларны хиши юллары хакында сөйләде. Бүген идарәгә зур машиналарда йөрүчеләр клубы җитәкчесе Александр Поляков килде. Ул шәһәр читендә күп йөри шүп белән тулган территорияларны да еш күрә. Ял иткән шәһәрдәшләр артларыннан җыештырып калдырмый, коммуналь хезмәтләр моңа игътибар итми. Как вообще мы должны бороться с этим? Понятно, что здесь аншлагами не обойтись. Бу сорауны экологларга еш бирәләр, профилактик рейдлар уздырылса да, фотога төшереп дәлилләр җибәрсәләр дә, тәртип бозучылар кимеми. Более 50% это нарушение правил обращения с отходами. Они привлекаются к ответственности виновные лица по статье 8.2 нарушение правил обращения с отходами по Кодексу о распространенных правонарушениях Российской Федерации. Что если пойти по примеру такому, как, например, на выезде из города поставить какие-то большие, например, контейнеры, не просто там мусорный бачок, да, а вот тот, который можно... Да, как наподобие этого самосвального. Да. Халыкны кабул итү көннәре ел сайын уздырыла, сораулар төрле, мөрәҗәгатьләрнең нәтиҗәсе бар. Узган елда һава пычрану аркасында берничә завод белән эш алып барылган, автомобильләрне тикшергәннәр. На каждого участника заводится карточка, учетная карточка. Эта карточка фиксируется в журнале по обращению граждан, по горячей линии. И по закону, как положено, по 59-му закону, мы в месячный срок даем полноценный ответ уже письменный. Вот, все вопросы берутся в работу, ничего без внимания, конечно же, не остается. Экологларга елына бер генә тапкыр түгел, һәр сишәмбе дә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Халыкны көндезге 2-дән кичке 6-га кадәр кабул итәләр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Яшлек проспекты соңрак ябыла исегезгә төшерә. Моңа кадәр проспектның 16 февральдән ябылуы турында хәбәр иткән идек. Бирдә җиңүнең 40 еллыгы белән кисешкән урында инженер шелтәрләре ремонтлана. Әмма ремонт эшләрен башлау өчен кайбер материаллар килеп җитмәгән. Шуңа да Яшлек проспекты якынча март башында ябылачак. Проспект ябылгач маршрут транспорты хәрәкәтенә дә үзгәрешләр кертеләчәк. Бүген герой шагыйрь Муса Җәлилнең тууына 112 ел. Һәр елдагы шауның һәйкәле янында искә алу митинги узды. Укучылар, студентлар, язучылар каһарманның шигырьләрен укыдылар. Бүгенге көндә Шалуда Муса Җәлил исемен йөрткән урам һәм китапханә бар. Әмма иң кадерле ядкәр аның үлмәс шигырьләре. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Шәшәк тоткан сабыйлар Муса янына җыела. Шагыйрьнең бәйрәмендә көндә шалт аяз. Шалыда Җәлилне искә алу гадәте һәйкәл ачылганнан бирле яши. Бүген биредәге һәркемнең күңелендә Җәлилнең шигырь юллары яңара. Җырларым сез шытып йөрәгемдә, ил кырында шәшәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Сездә минем бөтен тойгыларым, сездә минем керсез яшьләрем. Сез үлсәгез, мин дә омтылырмын. Яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Муса Җәлилнең Бөек Ватан сугышында күрсәткән батырлыклары бары тик аның шигырьләре туган илгә кайткач кына билгеле була. 1953 елда. Аңа кадәр шагыйрьне хыянәтче дип саныйлар. Ватанга килеп ирешкән 2 моабит дәфтәренә 112 шигырь кергән. Истабарлар тагын 2 кулъязма китап барлыгын әйтә. Тик аларның әле бу көнгә кадәр табылганы юк. Аягына башым куйсам да, кайгы талый йөрәк итемне. Кич ятсам да, иртә торсам да, әллә нәрсә җитми шикелле. Сәрвәр әле бары 17-дә, тормыш аңа яңа башлана. Ул елмая ана бәхете белән шатлана. Шагыйрьнең шигырьләре татар, рус, инглиз телләрендә яңгырый. Димәк, Җәлил әйткәнчә, аның җыры үлемнән көчлерәк. Аны фашист балтасы кисә алмаган. Римма Әхмәтова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Бүген шулай ук Шалуда Кадир Сибгатуллин исемендәге әдәби укулар узды. Ул мәктәпләрдә җирле язучыларның әдәби мирасын өйрәнүгә багышланды. Чарада татар теле һәм әдәбияты укучылары, китапханәчеләре, мәктәп укучылары катнашты. Шалу төбәгендә яшәп иҗат иткән язучылар турында кызыклы чыгышлар әзерләнгән иде. Укуларны 30-нчы мәктәп администрациясе оештырды.
Бүгінгі оқуларда да 20-ден артық біздің төбекте яшап ижад етуші зор язушыларымыздың, әдиплеріміздің ижадлары бойынша шығышлар әзірлеп келгендер оқытушылар һәм оқушылар. Яғни менә шы төбекте кімлер ижад еткен, нинди әсерлері бар, олар қойсы яғы әһәмиятлі һәм не үшін үйренуге лайыклы екенлігін олар енді бүгін өзлерінің шығышларында көрсетecekler. Бірінші тапқыр Салауат кубогына узышлар Россия көлемінде узашағы қышқы узышлар бойынша чемпионатны Шалы шәһәренә көшірділер. Бұйаларда спортшылар 4 класс бойынша күшін ашашақ. Олар Россия чемпионатында, Россия кубогында, Республика чемпионатында, Салауат кубогында қатнашашақ. Хоризаларны Удмуртия, Самара, Тольятти һәм Казан узышчылары жиберген. Ең күшлі спортшылар Татарстанныкы деп белгіледі ұйыштырушы Салауат Фатхаддинов. Россия чемпионаты шимбе ертеңгі 10-да, Россия кубогы узышлары 3-те башлана, 18 февральда ертеңгі 9-да Татарстан чемпионаты узышлары башлана, Салауат кубогына узышлар узашақ. Узышлардан кірген оқша йор Шалы балалар йортына тапшырылашақ. Икенче тагын әйбәт, быел гонщиклар өчен начар, кар юк. Бортлар кичкенә генә. Бортлар кичкенә булгач, бүтән тамашачыларга да бүтән 1600 метр җир теге уч төбенә сына күренеп тора. Шуңа күрә тамашачыларга кайсы урыннан карасалар да күренәчәк. Bütün avariyalarda, bütün uzganlarda, vatılganlarda. Қазір рекламалы мәғлүмәт ең қылашлы бүтін Россия ярмеңкесі Қобат Шалыда. Мұндағы азық-түлік білен бүтін кішіні шоқ қатарлық табын әзірлеп болам. Ярмеңкедегі товарлардың түрлілеген біздің ижад түркімі көріп қайтты. Шалыдағы ярмеңкеге yüzлеп предприятие өз товарын алып келген. Қолдан эшләнгән өзбек керамикасы сәнгать әсәренә тең. Иран текстиле күз явын алырлык. Бүтін Россия ярмеңкесі Шалыда 7-нче тапкыр уза. Очень хороший выбор. Лишь бы было желание, все здесь можно найти. Фирма рецепты белән ясалган 800 кг колбаса һәм ит деликатеслары, төрле диңгез балыклары яхшы уылдык. Продукцияның сыйфаты даими контрольдә тотыла. Тәмле чәй яратучыларга хуш исле чәй коллекциялары, алтай балы һәм табигый мармелад. Есть вот такие новинки у нас. Семена мельна с кунжутом. Есть вот такой вид, мята-карамель. Тоже интересное сочетание вкусов. Биредә якынлашып килүче бәйрәмнәр өчен ирләргә һәм хатын-кызларга яхшы бүләк тә сайларга була. Шулай ук сезонда өс һәм аяк киемнәренең киң ассортименты бар. Мин бу ярмаркада 2нче тапкыр. Миңа бик ошады. Мин сөт алдым, творог алдым, май алдым, бик тәмле, бик ошый. Тагын булса, тагын да киләм. Бүтін Россия ярминкәсендәге товарлар моның белән генә шикләнми. Үзегез барып карагыз. Сәүдә 32-нче комплекстагы Мегастрой гипермаркеты янында оештырылган. Ул 14 февральдән 17-сенә кадәр иртәнге сәгать 10-нан кичке 7-гә чаклы, ә якшәмбе 18 февральдә иртәнге 10-нан кичке 4-кә кадәр эшли. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән бүгенгә сау булашам. Исән мин булыгыз. Бесстыжая пятница продолжается до воскресенья. В корпорации «Центр» и «Селдом» 3 дня бесстыдно низких цен. Смотрите, шустрый и компактный смартфон всего за 2777. Только с 16 по 18 февраля. Корпорация «Центр» и «Селдом». Все как для своих. Всероссийская ярмарка в Набережных Челнах с 14 по 18 февраля. Пожалуй, одна из лучших ярмарок России. Павильон у гипермаркета «Мегастрой» рядом с 32-м комплексом. Компания «Армада» предлагает супер-акция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованые заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя.